Кояшлы көннәрдә, караңгы төннәрдә, атналар айларда, йөрүдең кайларда, язлардан җәйләрдән, көзләргә кышларга, син кереп югалдың, кайларга юл алдың. Моңсу көзгә кереп син югалама, коеп яуган яңгырларда калама. Бар бураннар сине ишетмәсен, ялгыз җаннар мине ишетмәсен. Яз килә бит әгәр шуны белсәң, җәй көннәре төшләреңә керсә, яннарында шул чак мин булырмын, бәхеткә урарман. Язгы вак чәчкәләр тик сине көтәләр, җәйнең җылы көне